Өфөлә канатлан 6-нчы мәктәп мәгариф форумы бара. Башкортстан Юлдаш телеканалының Күсмә телестудияһендә Туратау конгресс холлында сәламләй. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Закир кызы Галиева. Һаумыгыз. Хәерле көн. Әлфия Закировна, шулай итеп тәүдә канатлан форумы турында һөйләшеп китәйек. Был республикада инде 6-нчыга үтә. Һәм нимә үзгәрде мәктәпләрдә ошо форумның ошо 6 ел эчендә? Мәктәп форумы, мәктәпкәчә белем бирү форумы республикабызда безнең 6-нчы тапкыр үткәрелә. Итегә төшереп китәйем. Беренче үткәргән форумда безнең мәктәптәр 5 көнлек уку планына күстеләр, аднаһына 5 көн укыйлар. Һәм безнең мәктәпләрдә канатлан проекты булдырылды мәктәпләрдә. Һәм инде бу канатлан проектының секторында интерактив башкорт теле, елмаю, здоровый улып көтү әдәбиятында русса әйткәндә мәктәпләрдә шундый модульләр булдырылды. Бие, ук, күп телдәр бел дигән модульләре бар бу канатлан проектының. Шу безнең мәктәптәр шу проект буенча эшләп киләләр. Һәм инде шәхесне төрле яклап үстерү өчен юнәлтелгән программа килеп сыга. Бу инде 6-нчы ел рәттән безнең мәктәпләрдә булдырылган проект. Һәм тагын да әйтеп үтерим, ел һайын безнең форум теге яки бу актуаль темаларга багышлана бит инде. Быелгы форум ошо балаларды тәрбияләү, патриотик тәрбияләү, балаларның психологик тотыруклыгы һәм башка һораударга багышланган быелгы форум. Һез күреп торасыз, үзегез әлеге форум бүген 3-нче көн эшләй. Беренче көн 1 апрельдә үткән. Бұл түңәрәк өстәл үткәрелгән түңәрәк өстәл, оның темаһы булып һаулык мөмкинлекләре сикләнгән балаларның укыту. Бұл Россия Федерациясында 8-нче тапкыр үткәрелеп килгән фестиваль, кешеләр һәм кешеләр дип аталган фестиваль үткәрә. Мәгариф министрлыгы Россия Федерациясының безнең министрлыкта бұл теманы тотып алып, балалар өчен шундый фестиваль формасында анда күп мастер-класслар булды. Һәм белгечләр, уллар өчен инде безнең экспертлар өчен түңәрәк өстәл үткәрдек. Икенче көн кисә көндә безнең төшкә тиклем һәм төштән һуң 2 майданчык эшләп килде. Төшкә тиклем безнең район һәм калаларның мәгариф идаралыгы итәкчеләре безнең кампуста эшләнеләр. Онда инде мәгариф һәм фән министры Илдар Маратулы Мавлидбердин безнең район кала идаралыктарын, мәгариф өлкәһендәге идаралыктарның итәкчеләре менән безнең функциональ мониторинг дип атала инде бұл укыту, мәгариф гомумән мәгариф кимәле, һәрбер муниципаль берәмектең мәгариф кимәле турында алып барды. Ул кимәлде үстерү өчен һәм уларды беренчедән тикшереп, икенчедән үстерү өчен үзләренең критерийлары бар. Шул критерийлар турында һөйләшеп шундай кәңәшмә булды төшкә тиклем кампуста. Төштән һуң инде милли музейда район һәм кала мәгариф идаралыгы итәкчеләре һәм безнең республика мәктәпләре итәкчеләре милли музейда республикада очраштык. Һәм шундай һораулар каралды. Бу безнең илһөярлек кесе ватанга һөюдән уяна дигән тема буенча булды. Бұл майданчыкта без Россия Федерациясы мәгарифе кушуы менән, уларның башлауы менән безнең Россиядә 32 регионда
региональ біздің енді региондың тарихы турасында мектеп балаларға шундай дәреслектер булдырабыз біз, шуның өстендә эшләйбез. Біздің республикабыздың тарихы. Ул тарих үткәрү урыны ла Милли музей республиканың шулай бит. Димәк, ул шулай күп нәмәне һөйләй. Үзебезнең туган яктың тарихын өйрәнүдән ватансылык тойгыһы, илгәрлек тойгыһы тәрбияләнә. Бүген безнең республикала Алтай республикаһының кунактар эшләп килә. Улар үзләренең тәҗрибәһен һөйләп үттеләр кисә. Шу тарихка, телгә, мәгарифкә, мәдәнияткә һөю уларда нисек уятыла, шундый кәңәшмә, безнең шундый кәңәшмә үтте. Инде без 1 сентябрьдән уйлайбыз инде шу региональная история дип әйтәбез. Региональ біздің регионда біздің Башкортстаныбыздың республикабыздың тарихы бүтән мәктәптәрдә лә кертәсәк дип уйлайбыз. Һәм инде авторлар ошо тарих дәреслегендә нинди мәгълүмат була, шул турында һөйләнделәр. Ничәнче класстан? 5 класстан өйрәнергә мөмкинлек бар. Һәм шулай ук психологик сәламәтлек буенча да зур игътибар таләп иткән, майдансык эшләгән. Ни өчен мөһим бүген мәктәптә шу психологик сәламәтлекте, психологик климатты камиллаштыру һәм тиешле кимәлдә тоту? Бүген безнең бүгенге майдансык атала шу психологик ярдәмде безнең балаларга, укучыларга психологик ярдәмде республика кимәлендә ничек камиллаштырырга, шул турында һөйләштек. Безгә монда шулып киттеләр Россия Федерациясының мәгариф министрлыгы экспертлары һәм инде безнең күрше төбәкләрдән, Самара өлкәһеннән, Свердловск өлкәһеннән шу психологик ярдәм күрсәтүче оешмалар итәкчеләре, улар үзләренең тәҗрибәһен һөйләнә һәм без бит инде аңлайбыз, бүгенге көндә балаларга төрле яктан информацион һөҗүмдәр, информацион гына түгел, төрле яктан балалар бүгенге көндә бик ярдәмгә мохтаҗ. Безнең укучылар һәм шул ярдәмды без уллар камиллаштыру турында шундый һөйләшүләр булды бүген. Гомумән, Әлфия Закировна, бүген мәктәп укучылары ул шундай зур психологик атакага, һөҗүмгә дусар тиһәк дөрес булыр. Чөнки күзәтәбез ул вакытта социаль селтәрдә аша укучыларга теге яки бу деструктив төркемдәр аша ниндидер хәвефле һәм ярамаган гамәлләргә сакырып бараларына. Бу очракта укытучылар инде аңлату эшләре мәктәпләрдә алып барырга тиеш. Ошо хакта һөйләшү булдымы түмәрәгездә? Шундай деструктив оешмалар турасында һәм уларның эшләре турасында һәм укытучыларга бу вакытта ата-әсәләр менән, укучылар менән инде һөйләшү алып барырга һәм үзләренә алгоритмдар бар, анда һәрбер адымдар педагогтар өчен, укытучылар өчен, безнең бигрәк тә психологтар өчен, мәктәп психологтары өчен беренче, икенче, өченче адымдарды без әйтеп үттек. Һәм бездә генә түгел, безнең республикаларда гына түгел, күрше төбәкләрдә дә бу эш ничек оештырылган, шуларны күрдек. Һәм беләһегез, безнең балаларның тагын бер һөйләшүнең темасы булып торды. Балалар арасында суицид дигән күренеш һәм бындай вакытларда ла психологларның, мәктәп психологларының нинди эшләре булырга тиеш, ничек улар оештырырга тиеш, балалар белән шушы һөйләшүдә һәм ата-әсәләр белән ата-әсәләргә нинди кәңәшләр бирергә һәм ошо турында ла һөйләштек. Ошо тема турында ла. Гомумән психологлар мәктәпләрдә yeterlikме бу белгечләр? Бүгенге көндә кызганычка каршы безнең психологлар мәктәпләрдә yeterlik дип әйтмәсенем, yeterlik түгел, әмма ләкин ошо булган психологлар менән дә эште оештыруга кирәк, уларның профессиональ кимәлен үстерү турында эште алып барырга кирәк. Безгә безнең республика кимәлендәге республика үзәге бар, ошо психолог
һәм медик педагогик ярдәм үзәге ошо үзәктең җитәкчеһе һәм хезмәткәрләре ошо үстерү турында булган психологларның, мәктәптә булган эшләп килгән психологларның эш кимәлен үстерү турында. Иң мөһиме мәгълүмат бирү укучыларга. Шулай бит бунан шундай психологик үзәктәр, унан ярдәм алу мөмкинлеге, улар яңгыл түгел икәнлеген. Бүген Мәскәү Мәгариф һәм фән министрлыгы, Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгы әйтеп китүенчә, бүген Россия кимәлендә шундай информацион базалар булдырасаклар һәм без инде онлайн психологик ярдәм күрсәтү турында ла шундай ысулдар да буласак. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Юлдаш телеканалының күсмә телестудия Өфенең Торатау конгресс холлында эшләнә. Бында канаттан 6-нчы мәктәп мәгарифе форумы бара. Һәм безнең студиябызның кунагы Башкортстан Республикаһы мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Сакир Кадагалиева булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.